Без Вәрешбаш мәктәбендә укыйбыз. Безнең мәктәптә 5 укучы укый. Директоры Ләйсән Равиловна, ул безне инглиз теленнән укыта. Безнең апа иң шәбе, безнең апа иң хәле, кирәк булса йөгерә, бар әйбергә дә өлгерә. Мин бүрезем сыйныфта укыйм. Минем укытучы Чулпан апа. Безнең мәктәп бик матур, тәрәс төбендә матур гөлләр үсә. Бу безнең мәктәпнең музее. Без монда әйберләр карарга керәбез. Бу безнең мәктәбебезнең флагы. Безнең мәктәбебезнең эмблемасы укымышлы ябала. Без дә укымышлы ябала кебек, укымышлы, акыллы булып үсәбез. Авылыбызның патриотлары булабыз. Без мәктәбебезне яратабыз. Мәктәптә бар, бакчасы да бар. Анда 7 бала тәрбияләнә. Һәм алар әле җоклыйлар.